Башкортостанда язучы Талха Гыниятуллиндың тууына 100 ел тулууга арналган саралар үтә. Хаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсүмә Иштанова. Программабыздын кунагы Башкортстандын халык язучысы, Рәсәйдин зур әдәби премия лауреаты һәм Талха Гыниятуллиндың әсәрләрен тәрҗемәчесе Әмир Әминев. Хаумыгыз. Әмир Мөхәммәтович, ошо көндәрдә Өфөлә зур фәнни конференция үтте. Башкортстандын халык язучысы Талха Гыниятуллиндың тууына 100 ел тулууга арналган ул һәм монда төп сыгыш яһаучы булдыгыз. Бул аңлашыла, чөнки Башкортстан укучыларын, хатта язучыларын да Талха Гыниятуллиндың әсәрләре белән таныштырусы, аны башкортчага тәрҗемә итү сәһел булдыгыз. Ничек таныштыгыз Талха Гыниятуллиндың әсәрләре белән? Ул хакта һөйләй башлаганда инде ул кыскасы гына һөйләргә тырышам. Менә заманында матбугат йорты эргәһендә китап магазины бар иде. Бу инде 2000 еллар башы. Шунда мин еш кына кереп йөрим, төшке аш вакытында букинист бүлеге бар. Шуларда актара торгас, Анатолий Гиниятуллин, вот кончится война дигән Мәскәүдә знамя нәшриятында саккан китабына юлыктым. Оңғы битен астында укып карайм бит инде. Анатолий Гиниятуллин, уроженец Башкирии, пишет на русском языке, участник Великой Отечественной войны. Аптырап киттем, был фамилия миңа бөтенләй таныш түгел. Кем булуы ихтимал? Кем булуы ихтимал? Учалы районнан, безнең якташ. Шунда ук караштыра башланым, хикәяләрен, повестларын. Бик окшаны, аптырап киттем, үземнең аптырауым, үземдең бага тиклем белмәгәнем аптырауым булды. Икенче аптырауым, мондай прозаны укыгарым юк иде. Ул китапты хатып алып кайттым да, 2 төн эчендә укып чыктым. Һәм ниндидер кимәлдә минең өчен шок булды ул. Мондай кимәлдәге проза, шулай бул язучының, Мәскәүдә яшәгән язучының, Учалы районыннан булган язучының бага тиклем әсәрләрен укымауыма аптыраным. Ә нимә аптыратты? Нимә һеҙҙең өсөн шул тиклем иҫкерткес булды? Шул һорауга мин былай дип яуап бирермен, ул каты проза. Һугыш нисек бар шул көйө. Әйтәйек, бөтә яланғас проза, ул окоп дөрөҫлөгө, менә рус әҙәбиәтендә шундай. Бул һалдаттың дөрөҫлөгө дип әйтергә була. Һалдат дөрөҫлөгө, анда күпме мәйет, күпме ҡан, уңышһыҙ атакалар, ананда бигерәк теге был персонаждың тәрән кисерештәре. Кеше нисек бар шулай? Кеше нисек бар шулай? Кеше һәр вакыт ниндәйҙер аҙым эшләгәндә уйлана бит. Был аҙымды яһаргамы, яһамаҫҡамы? Менә мин ябай гына шулай дип аңлайым инде. Әгәр дә эшләһәм, был аҙымды яһам, мин нисек була? Әгәр дә эшләмәһәм, нисек була? Менә шундай эске кисерешле психологизм тәрән һәр бер персонажында һәм бөтә һугышта атаканан гына тормай бит, һөжүмдән генә сиңелгән саҡларда була. Әйтәйек, беҙ Совет әҙәбиәтендә, шулай уҡ башҡорт әҙәбиәтендә сигенеү ситуациялары бик күрһәтергә тырышып барманыҡ. Ә бында сигенеүҙәр бар, әсиргә төшөү осраҡтары бар, һалдаттарҙың бер-береһенә туҡмау, йәки командирҙың, взвод командирының, йәки рота командирының алдаты туҡмау. Әсе дөрөҫлөгө тимәк һуғышта? Әсе дөрөҫлөгө, ул иҫкиткес ауыр хәл, иҫкиткес ауыр бер-береңде аңламау. Менә анда ниндәйҙер кимәлдә һөҙөмтә юҡ Талха әҫәрҙәрендә. Ана шул һөҙөмтәгә илткән юл бар. Һөҙөмтәне уҡыусы яһай. Һөҙөмтәгә килтергән уйҙар бар, кисерештәр бар. Менә шул яғы менән ул мине аптыратты. Һәм был әҫәрҙе мотлаҡ Башҡортостан уҡыусылары, китап уҡыусылары белергә тейеш дигән ҡарарға килдегеҙ инде. Менә шуны әйтергә итәм, был мотлаҡ белергә тейеш башҡорт уҡыусы, башҡорт прозаһын. Һәм байтаҡ аптырап, ышанмай йөрөгәндән һуң мин уны тәржемә итеп ҡарарға уйланым. Һәм шунан һуң китте, тәүге әҫәрен тәржемә иттем. Хәҙер онотҡанмын инде хикәйә булғанын. Ул Ағилдә сыҡты, Башҡортостанда сыҡты. Ул хатта Ленинс гәзите бар инде. Бер ваҡыт шунда ла нәшерләнде ул. Һәм йыл һайын дигәндәй 1-2 хикәйәһен йәки повесен мин тәржемәләргә тотондом. Һәм ул бына бер китап булып тупланған, ул Башҡортостанда башҡорт телендә басылып сыҡҡан Талха Гыниятуллин булараҡ тәүге китабы. Менә ошо был 1993 йылда 94 йылғы китап. Сыҡты ул. 94 йылғы китап, монда бернисә хикәйә, бернисә повесть урын алған.
Икенче китабы таба алмадым. Үземдә берәр генә экземпляр булгас, менә инде өченче китап. Менә моңа тиклемгә сыккан китапларга караганда тагыла тулырак. Шулай итеп, минем стаж дип әйтгәндә Талха Гыйниятуллинды тәрҗемәләү 25 ел ширек булатка тиклем дәвам итте. Бына һез әйттегез, тәүге тапкыр укыганда һезнең өчен ул искиткеч нык йогынты яһаган, беркемгә лә охшамаган дип. Шулай да бына Талха Гыйниятуллинда кемдәрнең прозаһы менән янәш куеп булыр ине. Россия кимәлендә, бәлки хатта дөнья кимәлендә, чөнки уның әсәрләре немец теленә һәм башка телләргә тәрҗемә ителгән. Мин хикәнесе 90 елларда менә Белорус язучысы Василий Быковтың әсәрләре бик популяр булды. Ул шулай ук окоп дөрестлеген, халда дөрестлеген күрһәтте. Әйтәйек, уның «Обелиск» дигән повесе, «Пойти не вернуться» әсәрләре. Шуннан соң инде менә шул ук Белоруссиянан Светлана Алексеевич дигән ханымдың «У войны не женское лицо» дигән искитмәле әсәр анда. Шуннан соң инде Данил Граниндың, Вячеслав Кондратьевтың «Сашка» дигән, Вячеслав Воробьевтың әсәрләре. Аны икән берничә кешене табып була. Ягъни алар бөтәһе менә шул окоп дөрестлеге менән алдырды. Хугыштың бөтә ялаңгыслыгында күрһәтү менән алдырды. Сынды тасырлыгы менән алдырды. Анда бернидә дә бидәү, алдау яки шымарту юк. Анда иң мөһиме бернидә дә сәясәт юк, идеология юк. Канлы, каты хугыш бар. Ни өчен кирәк ине хугыштың бына шундай ытыргандыргыс яктарын хүрәтләү, әсәрләрдә күрһәтү? Менә мин бу һорауга Талхагайның үзенең җавабы белән җавапларга әйтәм. Талхагай булай дип сөйләшкәндә еш кына әйтә торгайны. Хәзерге укучы, бигрәк тә яшьләр, хугышты дөресен белергә тиеш. Аның бидәүсе кирәкмәй. Хугыш ничек бар? Кешеләр хугышка карата булган ытырганы тойгы, аның дәһшәт, аның искиткеч авыр кан мәйеттәр икәнен күрһәтү өчен хугышты дөрес итеп күрһәтергә кирәк. Шул сакта гына укучылар, бигрәк тә яшьләр буынында хугышка карата шундай кире йогынты буласак, менә без укучылар шуны тәрбияләргә тырышабыз. Укучыны беркайчан да алдарга ярамай, уга дөресен өйләргә күрһәтергә кирәк дип әйткәне булды. Әлеге вакытта махсус хәрби операция бара һәм әлбәттә Талха Гыйниятуллинның уга карата фикере булмас ине. Шулай да кайбер әсәрләрендә бу фикер сагылып кала. Бу һорауга җавапты Аллаһтанрак башлаем килә. 45 елда хугышты Талхагай Германияга Эльба буенда тамамлай. Шул елда аларның дивизияһын, ул хезмәткән дивизияны Көнбайыш Украинага күчерәләр. Львов янына. Анда бик актив бандеровцлар белән актив хугышлар барган була. Менә ошо буланы дип әйтәйгәндә бандаларны тармар итү өчен җибәрелгән дивизия составында була. Менә шундай ситуацияларда һөйләнә. Әйтәйек, безнең солдаттар яшьсак бит инде кызлар белән танышырга сыга, сорашырга китәләр һәм әйләнеп кайтмайлар. Берничә шундай усрак булды. Яки безнең шәс урман исендә утын җыярга сыгалар. Солдаттар усак ягыр өчен. Бу инде еңүдән 45 елдан 9 майнан. 45 елдан һуң һәм бу солдаттар шулай ук юк була. Мәйетләрен дә таба алмадык. Һәм көндезләрен шул авылларга керәбез, һездә бандеровцлар бармы? Күренәме дип һорайбыз. Юк, бездә бернидә дә бандеровцлар юк, күргәнебез юк, очратканыбыз юк дип җаваплыйлар. Ләкин менә шул ук кешеләр корал тотып, төнлә сыгып, безнең солдаттарны һәм авыл активистларын, комсомолистларны үтереп йөриләр ди. Менә Талхагайның хугышка карата булган мөнәсәбәте кайдан килә? Һәм 45 елдан алып 47 елга тиклем Талхагай ошо бандеровцлар белән көрәшеп йөри. 47 елда гына әйләнеп кайта. 43 елда алына, менә 5 ел буе ошо бер шуңа күрә бу бандеровцлар белән хугышты Талхага бик авыр кичерде. Менә бу шундай Худиевта калган Хрущев заманында Кырымды бит инде Украинага бүләк итте. Бу бик зур хата булды сәяси яктан. Дөрес эшләмәне. Касында булса Кырым өчен һәм шундагы безнең халык өчен
Украина белән Рәсәй арасында һугыш буласагы дип әйтә торгайны. Һәм шулай килеп сыктылар. Гомумән язучыларның шундай ниндидер бер пәйгамбәрлек сыйфаты бар дип әйтсәк тә була, һәм бына Талха Гыйниятуллинның да шунда күз аллауы булган, һәм әлбиттә үз илендә пәйгамбәр юк диде. Шулай да әлеге вакытта бына Талха Гыйниятуллинның ошо бөтен булган иҗады, уның таланты тулыһынча безгә асылганмы, без уны тулыһынча баһалаганбызмы? Менә аның әйткәнен исләйм, ул булай дигәйне. Әгәр дә мин һугышта булмаган, һугыш сыкмаһа, һугыш турында яза алмас идем. Бәлки мин язучы ла була алмас идем. Мин инженер булуым ихтимал иде, чөнки минең накышлык ынтылыш бар иде. Рәссам булуым да ихтимал иде, чөнки бик матур күрә төшерә торгайным дигән истә калган. Менә материал Талхагайга һугыш материалды бирә. Аның төп иҗады һугыш турында бит. Һугыш турында. Һугыштан кайткас язгандары ла һугыш турында. Һугыштан кайткас язгандары тыныч тормышка кайткан солдаттың һугышта күргән шаңдавын кичерүе, һугышта булган хәлләрне уйлавы, аларның төшләренә керүе, һугышта булган командир яки иптәшләре белән бүгенге тормыш кешеләренең кылыктарын сагыштыруы, үзенең сагыштыруы һәм ул вакыттагы солдат бүгендә ниндидер бер авыр йөк белән яшәй. Талхагайның геройлары. Менә шул һугыш авырлыгы, һугыш афаты бөтә персонажларына һалынган. Һәм Талхагай үзе һәр вакыт менә шул турыда һөйләй торгайны, искә ала торгайны һугыш хәлләрен һәм гомер буе тыныч тормышта кайткан кабатлап әйтәм инде әсәрләре ул барыбер дә үткән һугыш турында иде. Һәм әле безгә уның иҗадын, уның тормыш юлын өйрәнәһе, яңаннан-яңа үзебез өчен Талха Гыйниятуллинның яңа яктарын, сыйфаттарын асаһы бар. Менә мин хәзер инде алда әйткәнемчә 25 еллап самаһы тәрҗемә итәм, ләкин ул безнең әдәбиятка кайтты, кайтара алдык. Ул хәзер инде сын багарында башкорт язучысы, ләкин безгә уны әле укыйһы, таратаһы, чөнки анда без күп сорауларга җавап таба алабыз. Бүгенге көндәге безнең алда торган проблемаларга. Ул кеше не матурлау өчен язды. Ул кешенең характерын күрсәтү өчен язды. Улның әсәрләрендә менә бит һәр вакыт башкорт нихиле бар, образы. Теге кешенең исеме генә түгел, үзенең авылы яки районы гына Башкортстандан икәнлегенә түгел, башкорт характеры, башкорт рухы, башкорт значит, бүтән милләтләргә булган мөнәсәбәте һәм ошо яһәттән ул безгә үзенең тап башкортлыгы менән дә якын. Зур рәхмәт әйткәнгә өчен. Дөньяга башкорт рухын, башкорт характерын таныткан фронтовик язучы, Башкортстанның халык язучысы Талха Гыйниятуллинның тормышы һәм иҗады турында Рәсәйнең зур әдәби премия лауреаты, Башкортстанның халык язучысы Әмир Әминев мәһәлләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.